Шәхси эшмәкәрләр тапшыручы декларация иминият взносларын түләүгә нигез булып тора. Шәхси эшмәкәрләр фиксирлаштырылган размерда именият взносларын 22,261 сум 38 тиен күләмендә 31 декабрьгә кадәр түлиләр. Шәхси эшмәкәрнең 300 меңнән арткан доходыннан взнослар 1% күләмендә киләсе елның 1 апреленә кадәр 148,886 сум 40 тиеннән дә артмыйча түләнелә. Шәхси эшмәкәр салым органнарына отчетларын тапшырмаган очракта иминият взнослары максималь күләмдә алыначак. Бу елда эшмәкәрлек эшләрен туктатырга теләүче эшмәкәрләрдә салым инспекциясенә декларация тапшырырга тиешләр. Тапшырмаган очракта алардан максималь взнослар тотылачак. Именият взнослары шәхси эшмәкәрләрнең эшмәкәрлек эшләре бару-бармауга да карамастан, аларның бердәм дәүләт реестрына кергән моменттан санала башлый һәм реестрдан чыккан вакыттан санаудан туктала.